Сәлам дусларым, бүгін сезгә Ришат Төхвәтуллинның репертуарынан күзләренә карыйм дигән җырын башкарып китәм. Ошаса лайк куегыз, ошамаса да лайк куегыз. Бик рәхмәтле булырмын. Күзкәйләре шундый матур аның, нур аламы әле кояштан. Үткән чакта мине күрми уза, яратадыр юри шаярда. Күзләреңә, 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 күзләреңә карыйм, карыйм. Сөюеңне, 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 сөюеңне аңлыйм, аңлыйм. Иштанлыкта бары сине уйлыйм, сагышларым җилдә тарала. Оялудан асылганы йөзе, яратадыр юри шаярда. Күзләреңә, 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 күзләреңә карыйм, карыйм. Сөюеңне, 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 сөюеңне аңлыйм, аңлыйм. Күзләреңә, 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 күзләреңә карыйм, карыйм. Сөюеңне, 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 сөюеңне аңлыйм, аңлыйм. Күзләреңә, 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 күзләреңә карыйм, карыйм. Сөюеңне, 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 сөюеңне аңлыйм, аңлыйм. Бу җырны башкарга миңа Айрат Камалов запрос бирде. Ул миңа абый булып килә, настоящий братан ул, миңа бик нык уважаю. Менә абый, надеюсь, сиңа ашаган. Если сиңа ашаса, мин бик шат буламын. Рәхмәт.